Бисмиллахир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлилләһ вә салату вә саламу аля расулилләһ. Бүген җәмәгать э, Имам Ән-Нававиның 40 хадис китабына кертелгән хадисләрнең икенчесе бу Аллаһ хаклары дип атала. Аллаһ хаклары. Менә без аны хак дигәч һәм хокук дигәч, без аларны инде әлбәттә аера белергә тиешле. Урысча әйткән вакытта ничек була ул? Права права, юк, права Аллаһы була. Обязанность ансы хок, икенче төрле. Обязанность ул безнең обязанность була инде. Әгәр дә Аллаһ хакы дисәк, әйме, Аллаһ Тәгалә хәзер әгәр дә безгә намаз укырга кушкан икән, әйме, безнең укуыбыз Аллаһ хакы була. Аңлашылдымы? Аллаһ Тәгаләнең хакы. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә күршегә карата яхшы мөгамәләдә булырга кушкан икән, бу нәрсә була? Аллаһ хакы була. Аллаһ хакы. Ягъни, әгәр дә син күршеңә карата яхшы буласың икән, син димәк Аллаһ Тәгаләнең хакын үтәгән буласың. Шуңа күрә халыкта нәрсә диләр? Күрше хакы Аллаһ хакы дип әйткәннәр. Аллаһ хакы. Димәк, тагы бер кат әйтәм, Аллаһ хаклары дигән хадис бит инде бу. Аллаһның хакын үтәр өчен Аллаһ Тәгаләнең кушканнарын үтәргә кирәк. Аллаһ хакы булса, димәк, безнең инде обязанность була. Шуңа күрә права и обязанности дип әйтәләр. Хаклар һәм хокуклар, хокук. Хак белә хокукның аның аермасы бар. Права и обязанности дип атала. Мәсәлән, бар әти хакы, әни хакы, ата-ана хакы. Ул хак кем өстендә? Балалар өстендә. Бар хатын хакы кемнең өстендә? Ир өстендә. Бар ирнең хакы ул хатын өстендә. Хайваннар хакы да бар. Күршеләр хакы, дуслар хакы, кешеләр хакы, мөселманнар хакы. Менә без әйтәбез, синең хакың юк дип. Ни өчен шулай әйтәбез? Синең алай әйтергә хакың юк. Чөнки хак булыр өчен, әйме, права, право булыр өчен нәрсә кирәк? Дәлил кирәк, дәлил. Дәлилсез әйтергә ярамый торган сүз хаксыз була. Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә? Ва арсала расулаху бил хакки. Хаклык белән ди, дөреслек белән ди, хаклык белән ул пәйгамбәрләрне җибәрде ди. Коръәнне Аллаһы Тәгалә дөрес иттереп, дөрес юлга күндерер өчен үзенең хакы белән, үзенең хакы белән биргән адәм балаларына Коръәнне һәм җибәргән пәйгамбәрләрне. Бу кемнең хакы? Бу Аллаһы Тәгаләнең хакы. Һәм шушы хакны үтәр өчен без нишләргә тиеш? Буйсынырга тиеш. Бусы инде безнең бурычыбыз була. Аңлашыламы? Чынлап аңлашыламы? Әйе, аңлашыла. Чөнки җәмәгать хак дигән сүз бит инде ул гарәп сүзе. Һәм гарәпләрдән кергән безгә татар теленә бик күп сүзләр. Шуңа күрә аларны инде җиренә җиткереп, төбенә төшеп аңлый белергә кирәк. Чынлап та нәрсәне аңлата ул? Күп әйберләрне халык аңламыйча гына куллана. Күп әйберләрне. Мәгънәсенә төшенмичә генә. Мәсәлән, сорыйлар, «Ә, Ходай дип әйтергә ярыймы? Ходай, Ходай кушса, Ходай бирсә дип, мәсәлән. Ул безнең телгә кергән бит инде. Ләкин җавап Аллаһ Тәгаләнең андый исеме юк дип әйтәбез. Шулаймы, юкмы? Аллаһ Тәгаләнең 99 исеме арасында булмагач, нәрсәгә? Димәк, синең хакың юк алай әйтергә. Сорыйлар аннары, ә гөнаһ буламы, юкмы алай әйтсәң? Аллаһ Тәгаләнең андый исеме юк икәнлеген белә торып, һаман әйтәсең икән син, сиңа гөнаһ була. Ялгышып әйтсәң инде, Аллаһ Тәгалә гафу итә. Ялгышканны бит инде гафу итә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Безнең, мәсәлән, Тәңре, безнең бабайлар, әбиләр элек вакытта мәҗүсилек тә булганнар бит инде, язычествода. Тәңре дигән сүз дә калган бездә. Тәңребез, Тәңребез дип әйткән Тәңребез. Алар күп булган аларның иләһләр. Шуларның иң зурысы Тәңре булган инде. Тәң, тәңребез дип тә әйтергә ярамый. Аннары шулай ук сорый, зинһар дигән сүз. Менә зинһар өчен, мәсәлән, язалар, җибәрегез әле миңа зинһар өчен. Җибәрегез әле миңа менә шул әйберне зинһар өчен. Мин әйтәм, юк, зинһар өчен җибәрмим, мин әйтәм. Ник? Чөнки син ниндидер бер әйберне әйттең, шуның өчен, шуның хакына җибәр дип әйттең, әйме? Шуның хакына, ради, ради этого, зинһар. Ә зинһар нәрсә ул? Зинһар ул борынгы кешеләрнең, фарсыларның, перс, перс фарсыларның элек гыйбадәттә булган, гыйбадәт кыла торган иң зур иләһеләре булган. Божество. Шуңа күрә зинһарлап сорыйм, зинһар өчен. Алай әйтергә кирәкми. Чөнки бу сүз кергән булса да татарларга, хәтта анар, аның андый сүз икәнлеген белмәсәләр дә, аның каравы без хәзер белдек бит инде, әйме? Белгәч нәрсәгә әйтергә алай? Бирегезче, үтенәм. Шулай әйт. Бирегезче, үтенәм дигән. Ялварам дигән. Ә инде Аллаһ хакы өчен дисәң инде, анда ул вакытта сәбәпсезгә отказ бирергә ярамый. Синең мөмкинчелегең булса, инде син әйтергә, син чөнки син ул синнән ул кеше сорый Аллаһ хакы өчен. Аллаһның правосы. Күршең керә дә Аллаһ хакы өчен бир. Син хакың юк, баш тартырга. Хакың юк баш тартырга. Аңлашыламы, җәмәгать? Менә бу хак була инде. Аллаһ Тәгаләнең хакы. Икенче хадис, бу хадис э, Гумар ибн Хаттабтан килә, радияллаһу анһу, ан Гумар радияллаһу анһу әйдан калә. Әйдан дигән монда шулай ук. Ягъни беренче хадис шулай ук Гумар ибн Хаттабтан килде бит инде. Бу хадис тә шулай Гумар ибн Хаттабтан килә. Нәрсә дип әйтә? Бәйнәмә нахну җулусун инда Расулиллаһи саллаллаһу алейхи ва саллям зата яумин Бер вакытны ди без ди Аллаһ илчесе янында ди утырып тора идек ди. Бер көнне. Из талаа алейна раҗулун шәдиду бәяди сияб. Шул вакытта пәйда булды ди безнең яныбызда ак киемле бер кеше ди. Ак киемле бер ират. Шәд, шәдид, шәдид дип әйтә, бик ак. Менә бездә әйтәләр, чем кара, әйме дип әйтәләр, яки аппак, аппак киемле. Шундый ак булса, шәдид дип әйтәләр, бик каты ак киемле кеше килде ди. Аннары шәдиду сәвади шагыр һәм ди бик кара чәчле кеше ди килде ди, пәйда булды яныбызда ди. Лә юра галәйһи әсәру сәфәр. Аны анарда ул кешедә ди. Мосафир кешенең билгеләре күренми иде ди. Мосафир кешенең билгеләре күренми иде. Ничек аңларга була аны, җәмәгать? Мосафир кешенең билгесе күренмәсә, димәк, ул кешедә мосафир э, билгесе булсын өчен ул кеше арыган булырга тиешле, яки өсте әзрәк пычранган булырга тиешле, тузанлы булырга тиешле. Ләкин аның Өсте чип-чиста гына түгел, ап-ак була. Ә юлда килгән кеше булса, ак, ап-ак киеме барыбер аның пычрана. Һәм аның, ди, чәче кап-кара иде, ди. Сәфәрдә булган кешегә ошамаган, ди. Вәлә ягърифуху миннә әхәд. Һәм безнең арабыздан ул кешене беркем дә белми, танымый, ди. Әгәр дә җәмәгать уйлап карасаң, Мәдинә шәһәре бит инде ул вакытта авыл шикелле. Шушында яши торган кешеләр бит инде берсен-берсе беләләр. Менә авылда менә сез урамга чыгасыз, берәрсе очраса, ул әлбәттә сез аны таныйсыз шулай бит инде. Чөнки ничә ел гомер итәсез инде шушы авылда. Ләкин Гомәр әйтә, без аны ди, танымыйбыз ди. Ерактан килгән кеше дип әйтсәң, ерактан килгән дип әйтеп булмый. Чөнки ерактан килгән кешенең өсте андый булмас иде ди. Бу хадистә җәмәгать бик зур гыйбрәтләр бар. Хәтта җәләсә илән нәбийе саллаллаһу алейхи вә сәлләм. Ул килеп утырды ди, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләмнең каршысына. Фәәснәдә рукбәтәйһи илә рукбәтәйһи. Һәм үзенең тезләрен ди, аның тезләренә терәп куйды ди. Аның тезләренә, пәйгамбәребез утырган, аның тезләренә үзенең тезләрен терәп куйды ди. Ва вадага каффайхи аля фахидайхи. Һәм кулларын ике учын ди, үзенең аяклары өстенә, ботлары өстенә куйды ди. Һәм шул вакытта әйтә, Вакалә, я Мухаммад, ахбирни анил ислам. Эй Мухаммад дип әйтте ди. Ахбирни анил ислам. Миңа ислам дине турында хәбәр бир әле дип әйтте ди. Менә бу җәмәгать кинәт кенә кеше килә дә һәм э, килеп утыра да шушындый иттереп сорау бирә башлагач, димәк, моның бу бит инде дим, бу кешенең хакы димәк Бу кешенең хакы зуррак дигән сүз бит инде, әйме? Ул бит инде килеп утыра да хәзер, әйме? Ну, туп-туры әмер итеп әйтә. Эй, Мөхәммәд, миңа хәбәр бир әле ислам дине турында, ди. Ислам турында сөйлә. Менә җәмәгать без белергә тиешлебез. Әгәр дә кеше шәкерт була икән, укучы, ул укучы Укучы укытучыдан килеп сорарга тиеш. Белә торган кешедән килеп сорарга тиеш. Әгәр дә берәр нәрсәне аңламаса, үзара кем беләндер сөйләшеп, ничек икән бу, шулай микән, болай микән дип әйтеп, сөйләшеп йөрергә түгел, ә бәлки белә торган кеше янына барып сорарга тиешле була. Менә бу хәдис шуны аңлата. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә күп урыннарда, Фәсьәлү әһлә зикри ин кунтум ла тәгъләмун. Әгәр дә сез белсә, белмәсәгез ди, барып ди, э, зикер кыла, зикер кыла торган, белә торган, аңлый торган кешеләрдән сорагыз, гыйлемле кешеләрдән сорагыз дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Димәк, белергә тиешле. Нинди дин тотабыз соң без? Менә ислам дине. Ислам дине нәрсә ул дип сораган вакытта пәйгамбәребез җавап биреп әйтә хәзер саллаллаһу алейхи ва саллям. Фақаля Расулуллаһи саллаллаһу алейхи ва саллям, әл-исламу ән тәшһәдә ла илаһа илляллаһ ва анна Мухаммадар Расулуллаһ. Ислам дине ул ди, иң беренче, иң беренче шәһадәт әйтү дигән. Шәһадәт ул свидетельство дигән сүз. Слова произнесения свидетельства. Кеше теле белән әйтергә тиешле гарәп телендә, гарәп телендә әшһәду әллә иләһә илляллаһ вә әшһәду әннә Мухаммәдән абдуху вә расулух дип әйтеп, гарәп телендә әйтергә тиешле мәгънәсен аңлап. Менә ул шул ди ислам диненә керү, ислам диненә керү. Кайбер кеше э, дингә өйрәтүне башлый, менә җәмәгать намаздан, намаздан башлый. Бу хата. Яки хәрефкә өйрәтүдән башлый, хәреф өйрәтәсең. Ансы да кирәк инде. Хәреф өйрәткән вакытта шушында ислам дине турында аңлатасың. Э, шунда форсаттан файдаланып инде. Ләкин җәмәгать кеше дингә Коръән укый белсә дә дингә керми. Намаз укыса да дингә керми. Ураза тотса да, хаҗда булып, әйләнеп кайтса да, ел саен хаҗга барып кайтса да, ул әгәр дә әшһәду әллә илаһә илляллаһ ва әшһәду әннә Мухаммадан абдуху ва расулух дип, әгәр дә Шәһадәтне, ике шәһадәтне, ике свидетельствоны әйтмәгән булса, ул әле мөселман булмый. Ягъни инде, ягъни инде ул электән инде аның бабасы да, аның әбисе дә, әти-әнисе дә мөселман булып килмәгән булса, ул инде болай да әйтә аны. Ләкин кешегә ислам динен кабул итәр өчен, мөселман булыр өчен, кем әйт, э, кем әйткәндәй, теге иң беренче мөфти дә сөйләгән иде аны, аны башкалар да сөйли инде, сөннәткә бирергә түгел, Ир-ат булса, мәсәлән, сөннәткә бирергә кирәк сине баштан дип әйткәннәр ди. Менә ул бит инде хата. Менә мөселманнар сөннәтле булырга тиеш дип әйме. Әнә урыслар бит сөннәтле түгел, менә мөселманнар сөннәтле, татарлар сөннәтле дип. Ләкин җәмәгать э, ул исламга кертә торган әйбер түгел. Яһүдләр бөтенесе дә сөннәтле, сөннәтле. Ләкин аңлыйсыз инде бит. Ләкин алар мөселман түгел бит. Мәсәлән, исламга кертә торган әйбер, менә син э, әйт дип, заставлять итеп, берәр инде әйбер белән куркытып әйттереп мөселман булмый ул барыбер әйтсә дә, ул аны чын күңелдән әйтергә тиешле. Урысча ничек була ул? Мәсәлән, бер урыс керде ди, ха, мин мөселман буласым килә дип әйтсә, әйдә дип мәчеткә өстерәп алып кермибез без аны намаз, әйдә безнең белән намаз укы дип. Без аны ха утыртабыз да, аңлатабыз да, әйт диябез. Свидетельствую, что нет божества, достойного поклонения, кроме Аллаха, дип әйтеп. Ха шулай әйтергә тиеш ул. И также свидетельствую, что нет, э, что э, Мухаммед, Мухаммед, его раб и посланник дип әйт, диясең. Шуны әйтсә, ул мөселман булды хәзер. Ә берәр надан кеше булса әйтер иде, ал бер бабайга әйтсә, мәсәлән, о, тебе сначала, сынок, надо научиться татарскому языку дияр иде, мәсәлән. Татарча өйрәнергә кирәк, дип әйтә. Әйткәннәр, мәчеттә урысча сөйләшергә никак нельзя дигән берсе. Мәйе, менә шул күрәсеңме, татар теле белән бәйләп, менә шушылай иттереп, э, менә тат, ничек инде ул мөселман? Менә килеп керә бер э, урысча сөйләшә ул, менә. Юк, э, татар, әлбәттә, ул шундый авыр әйбер инде ул, татарларның татарча белмәүләре. Ләкин ислам динен кабул итәр өчен татарча белергә тиешле дигән сүз бөтенләй дөрес түгел. Асылда дөрес түгел ул. Аллаһ Тәгалә бит пәйгамбәребезне бөтен дөнья халкына җибәргән. Хәзер алар бөтенесе гарәп телен өйрәнергә тиеш түгел бит инде, шулай бит. Намаз укыганда гына, Коръән укыганда гына без гарәп телендә укыйбыз. Э, кайбер сорыйлар, э, ул мөселман. Беренчедән гаҗәпләнәләр. Бер урыс мөселман булса, урыс мөселман булса, исләре китә менә, менә гаҗәп аларга. Ничек урыс мөселман була соң ул дип. Менә күрәсезме? Ул урыс булгач, урыс. Аның менә ябышкан үзенең аерылгысыз бер дине бар, менә ул христиан дине, все бетте. Ул Менә шул диндә булырга тиешле дип әйтә, уйлыйлар. Ә ничек, ә ничек ул? Ник? Ә татарча белмимени? Ә татарча ничек белмисең ул, мөселман булгач дип. Менә шушындый сораулар бирәләр кайвакытта. Моны күрәсезме? Ислам динен татар теле белән бәйлиләр һәм урыс телен христиан дине белән бәйлиләр. Урыс дине, татар дине дигән андый әйбер бармы, юкмы, җәмәгать? Юк. Бар христиан дине, бар ислам дине, бар яһүдләр дине, бар тагын буддизм, бар бит инде диннәр бит инде, адашкан диннәр төрле бит инде, күп. Ләкин җәмәгать, әгәр дә бер кеше, бер христиан кешесе исламны өйрәнеп, аның хак дин икәнлеген белеп кабул итәргә теләсә, анарга ул килә дә публично әйтә, мәчеткәме, мөселманнар янына килә дә, мин исламны кабул итәсем килә, дигәч, анарга шушы сүзне әйттерергә кирәк. Әшһәду әллә илаһа иллаллаһ ва әшһәду әннә Мухаммадан габдуху ва расулух. Урыс булса, анарга үз телендә әйтергә кирәк, мәгънәсен әйтергә кирәк. Ул бит нәрсә әйткәнен белергә тиеш. Татар булса да әйтергә кирәк. Ничек мәгънәсе? Гыйбадәт кылырга лаеклы Аллаһыдан башка бүтән зат юк дип таныйм, дия ул. Әшһәду дигән сүз. Таныйм. Аллаһыдан башка гыйбадәт кылырга лаеклы бүтән зат юк дип таныйм, дип әйтә. Һәм аннары Мөхәммәдне ди, Аллаһының колы һәм илчесе икәнлеген таныйм дип әйтә. Беләм түгел, ә таныйм. Бу кеше таныйм дигәч, бетте, бу мөселман булды хәзер. Менә тагы бер әйбер, менә никахларда урыс егете, ул бит инде үзен христиан дип әйтә инде. Ул чиркәүгә дә йөрми торгандыр, бәлки тәре дә тагып йөрми торгандыр, бәлки. Ләкин алар христиан бит инде, шулай бит. Никахта аларга әйттерәләр. Никах укыр өчен менә шушы сүзне әйтергә кирәк. Язып бирәләр кәгазьгә. Ла илаһ иллаллаһ Мухаммад Расулуллаһ. Әле ла илаһ иллаллаһ Мухаммад Расулуллаһ түгел, әшһәду әллә кирәк анда. Әшһәду кирәк. Свидетельствую кирәк ул. Ул аны урыс телендә, үз телендә мәгънәсе белән әйтергә тиешле, мин таныйм дип, шаһитлар каршысында һәм әйтергә тиеш, мин исламны кабул итәм дип, принимаю ислам дияргә тиешле. Я также признаю, свидетельствую, что Иисус не сын Бога, а посланник Аллаһы дип әйтергә тиеш ул анда. Э, ләкин монда эш җиңел. Бигрәк тә менә шушылай әйтергә кирәк, никах укыр өчен дип әйтәләр анарга. Язып бирәләр. Ул инде риза, ни чөнки теге кызны бик яраткан, өйләнәсе килә, ул нәрсә әйтергә дә риза хәзер. Ләкин җәмәгать мөселман булырга риза түгел ул. Ул никах укысыннар өчен әйтә ул аны. Һәм никахтан соң ул үзенең дине белән яши. Ул ислам динендә түгел. Шуңа күрә алданырга ярамый. Язып биреп кенә, әйттереп кенә кешене мөселман иттереп булмый. Мәсәлән, хәзер әгәр бер кеше килеп керде ди хәзер. Бер әйткәнем дә бар кебек инде, мәсәлән, бер исерек татар, мәсәлән, яки урыс булсын. Бик интегеп эри инде, нәрсәдән интеккәнен беләсез инде, похмельдан инде, баш авырта бик каты, төзәтәсе килә башын. Хәзер анарга әйтсәң, менә син шәһадәтне әйт, шәһадәтне әйт. Мин сиңа бирәм хәзер. Акчасын да бирәм, син сораганны бирәм дип. Әйтәме ул аны? Бик каты әйтәчәк ул аны. Әйтә, әйтеп мөселман буламы, юкмы хәзер? Юк, җәмәгать, юк. Ул аңлап әйтергә тиеш ул аны. Хәзер ул ант итте бит Аллаһ каршысында. Әле ул теге исереп йөри торган теге урыс кешесе тагын әйтим әле, тагын бер, тагын бирмәс микән дип, тагын әйтим әле дип әйләнеп тә килергә мөмкин. Шулай бит? Кат-кат та әйтергә мөмкин. Куркытып әйттергәндә һәм нәрсәгә дә булса кызыктырып әйттергән бу шәһадәт дөрес булмый. Шуңа күрә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм нәрсә дип әйткән? Ислам ул ди, ән тәшһәдә ди, ән тәшһәдә. Синең ди шәһадәт әйтүең ди. Чын күңелеңнән Телең белән шәһадәт әйтүең. Монда тел белән әйтергә кирәк. Бәлки син күңелеңнән таныйсыңдыр, ләкин син телең белән әйтергә тиешле шәһадәтне. Башкалар каршында. Расларга, әйе. Димәк, бу шушы сүз белән без, карагыз, җәмәгать, Аллаһы Тәгаләгә ант итәбез. Бу присяга. Әйттең, Әшһәдү ән лә иләһә илляллаһ вә әшһәдү әннә Мухаммәдән абдуһу вә расулуһ. Мин, как будто менә шулай әйтәсең, мин ант итәм, присягаю Аллаһка, аның үзенә генә гыйбадәт кылып яшәргә. Бернинди агачларга да түгел, ташларга да түгел, изгеләргә дә түгел, беркемгә дә. Ягъни Аллаһ Тәгаләгә генә гыйбадәт кылам. Мөхәммәд пигамбәрнең артыннан барам. Чөнки ул аның илчесе дип кабул итә. Бу кеше җәмәгать кем булды? Бу кеше мөселман булды. Муслим булды. Мус, без татарлар мөселман дибез. Муслим булды. Чөнки ул хәзер исламны кабул итте. Шуннан соң нәрсә хәзер? Пәйгамбәребез әйт, дәвам итә. Ва туқимәс салата. Соңыннан ди, син ди, намазларны торгызырга тиеш ди. Күрәсез, шуның артыннан намаз килә хәзер. Намаз килә. Шәһадәтне әйтте, бу кеше хәзер намазны укырга тиешле була, намазны укырга өйрәнергә һәм намаз укый башларга тиеш була. Чөнки намаз ул ислам диненең терәге. Вә ту'тия зәкәтә һәм зәкәт бирүең ди синең ди ислам ислам дине була ди зәкәт бирүең. Нәрсә була ул зәкәт бирү? Зәкәт бирү Ул синең Аллаһ Тәгалә өстеңә йөкләгән бурыч, ул Аллаһның хакы, шәһадәт кебек, намаз кебек, ураза, аннары килә Рамазан аенда ураза тоту һәм гомереңдә бер мәртәбә хаҗ кылу, һич югы. Бу Аллаһның хакы. Ту'ти ва ту'ти зәкәтә, зәкәт садакасы бирүең ди, э, синең ди, синең өстеңдә, әгәр дә ул кеше бай булса, елына бер тапкыр зәкәт түләргә тиешле була. Зәкәт. Зәкәт дигән сүз чистарыну дигән сүз, чистарту. Әгәр дә син зәкәт түләрлек бай булсаң, елына бер тапкыр шушы малыңнан Аллаһ Тәгалә күрсәткәнчә зәкәтен түлисең икән, син малыңны чистарткан буласың. Әгәр зәкәт түләмәсәң, синең малың пычрак була һәм хәләллектән чыга, харамга әйләнә. Аңлашыламы? Аллаһ Тәгалә бик күп мәртәбәләр әйтә Коръәндә. Ва акимус салата ва атуз заката ди. Намазларыгызны торгызыгыз, зәкәтләрегезне түләгез, бирегез ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Димәк, тагы бер кат кабатлыйм. Зәкәт нәрсә дигән сүз? Чистарту дигән сүз. Чистарту. Һәм мәсәлән, син әгәр дә Аллаһ Тәгалә әйтә мәсәлән, Әләм тара иләлләзина юзаккуна анфусахум. Син күрмисеңме шул кешеләрне, үзләрен үзләре паклыйлар, чистарталар ди. Юзаккуна анфусахум. Үзләрен үзләре гөнаһсыз дип әйтәләр ди. Әгәр дә димәк, Аллаһ Тәгалә безнең хаталарыбызны, гөнаһларыбызны гафу итсә, ул димәк зәкәтләгән була безне. Аңлашыламы? Зәкәтләгән була. Безнең хата гөнаһларыбыз, димәк, гафу итсә, чистарткан була. Һәм, димәк, без пакълыкка ирешкән булабыз. Кад әфләһа мән зәккәһә. Шул кеше котылды ди, әгәр үзен пакласа, чистартса ди, хаталардан, гөнаһлардан. Төрле калебендәге төрле бозыклыктан, төрле чирләрдән чистартса, шул кеше котылды, ди. Монда инде нәрсә? Елына бер тапкыр җыелган байлыгыңнан зәкят түләү хакында сүз бара. Елына бер тапкыр. Аның өчен, җәмәгать, ике шарты бар. Бер ел узарга тиеш анарга. Һәм синең малың зәкят түләрлек нисаб, нисаб дип атала. Зәкят түләрлек күләмгә җиткән булырга тиеш. Теләсә кем зәкятне түләми. Зәкят түләрлек акчаң юк икән, синең өстеңнән төшә. Аллаһ Тәгалә төшерә ул әйберне. Зәкят түләмисең. Бетте. Каян да булса байлык җыеп, зәкят түләдегез дип әйтмәгән Аллаһ Тәгалә. Байлыгың бар икән, зәкят түлисең. Димәк, зәкят түләр өчен моның әлбәттә һәрберсе аерым тема инде, ләкин кыскача гына әйтеп узам инде. Әгәр дә бер кешенең 85 грамм алтын бәясе 85 грамм алтын бәясе хәтле акчасы булса, Ул хәзергесе вакытта, ялгышмасам, 450 мең микән инде, менә үзегез карарсыз аннарсын. 450 мең бер ел буе тора, бер ел узгач зәкәт түлисең. Бер ел узгач, Рамазан аенда, мәсәлән, зәкәт түләдең ди, икенче Рамазанга хәтле тагын шуның хәтле акчаң торса, икенче Рамазан аенда син зәкәтне түлисең инде. Әгәр дә 85 грамм алтын бәясенә җитмәсә, мәсәлән, 80 грамм алтын бәясе генә синең, синең өстеңдә зәкәт түләү бурычы юк, түләмисең син аны. Бирергә мөмкинсең добровольный гына садаканы. Күпме теләсәң, шуңа әле бир. Көн саен бир. Ләкин ул зәкәт түгел. Зәкәт ул елына бер тапкыр бирелә. Шулай ук җәмәгать алтыннан да бар инде көме, э, шул акча инде, акча, акча эквивалент инде, шул акчага әйләндерәсең аны. Сыердан аерым зәкәт бар, сарыктан аерым зәкәт бар. Әйе, юк, бер сыердан түгел. Җәмәгать, мин сезгә ышанып әйтә алам, сезнең берегезнең дә сыердан зәкят юк. Сарыкларыгыз да аның хәтле зәкәт түләрлек сарыкларыгыз юк. Җәмәгать, бу әйтәм бит, бусы аерым тема, аерым узарбыз, яме. Зәкәт түләрсез ди, зәкәт түләр э, түлисең ди. Ва тасуму рамадана, э, пәйгамбәребез дәвам итә. Рамазан аенда ураза тотасың ди. Рамазан аенда ураза тотасың. Ә Коръәндә Аллаһ Тәгалә э, шунда ук нәрсә дип әйтә? Рамазан аенда ураза ны Бөтен кешегә рәттән дип әйтәме, әллә рөхсәт тә бирәме кайбер кешеләргә? Әйе. Мосафирларга рөхсәт бирә, путникларга, мосафирларга һәм авыру кешеләргә рөхсәт бирә. Кайчан тотарсыз ди? Терелгәч тотарсыз ди, сәфәрдән кайткач тотарсыз ди. Аннары бит инде тагын ураза тотмаска рөхсәт бирелә торган тагын аерым кешеләр бар тагын. Алар шулай ук инде аерым узарга кирәк ул дәресләрне. Вә тәхуҗҗәл бәйтә ин истата'та иләйһи сәбилә. Әгәр булдыра алсаң, ди, син, ди, Аллаһының йортына барып, ди, хаҗ кылырга тиешлесең, ди. Гомереңдә бер мәртәбә, гомереңдә бер мәртәбә. Булдыра алсаң дигән сүз ничек була ул? Саулыгың, сәламәтлегең булса һәм мөмкинчелек бит инде, акча кирәк анарга. Акчаң булмаса, ул вакытта Э, синең өстеңнән төшә. Кайбер кеше, мин булдыра алмыйм, акчам да юк, исәнлегем дә юк дип әйтеп, хәйлә кора да, әй бит. Ләкин, җәмәгать, без әйләнеп кайтабыз нәрсәгә? Беренче хадискә әйләнеп кайтабыз яңадан. Күрәсезме инде, беренче хадис инде файдалы. Синең ниятеңдә булырга тиешле ул. Әй Раббым, әгәр мөмкинчелегем булса, Хаҗ кылыр идем, дип әйтеп кенә түгел, әй Раббым, миңа ярдәм итсәң иде, хаҗга барырга, дип әйтеп, мәсәлән, бик каты кызыгып, елап-елап сораса, бу кеше инде хаҗ кылган була инде күңеле белән. Беләсезме? Күңеле белән, нияте белән ул хаҗ кылган була инде. Ул инде хаҗның тышкы ягын гына үтәмәгән була. Шуңа күрә ниятләргә кирәк. Әнә кайбер кешегә әйтәсең, хаҗга барырга кирәк бит, мөмкинчелеге бар аның, күрәсең. Ул әйтә, әй, нәрсәгә барыйм мин анда, анда барганчы Крымга барып кайтыр идем әле, Грециягә, Турциягә барып кайтыр идем әле, ди. Нияте моның нәрсә? Бармы ниятендә? Юк. Күрәсезме? Юк, моның кая? Ниятендә юк аның. Ә нияте булса, бирер иде Аллаһ Тәгалә анарга. Мөмкинчелеген бирер иде. Менә бер булган хәл шулай ук. Э, берсе сораган бик каты, "Эй Раббым, мөмкинчелек бирсәң иде хаҗга барырга, Раббым, ярдәм бирсәң иде." дип. Менә бер кеше туктый, бер машина белән туктый. Хаҗга баручы сөйли, сөйләде үзе. Э, машина туктый бер, крутой гына бер инде, машина туктый да, "Син мохтаҗмы?" дип әйткән монарга. Бу кеше әйткән, әйе, мохтаҗ дигән. Мә сиңа дигән дә акча. Монага тоттырган да китеп тә бара. Миңа дога кыл да юк, мине минем әти-әнием менә шулай дип язып та бирмәгән бер нәрсә дә дога кыл да юк, китеп барган. Карасаң, хаҗга барырлык акча. Менә шулай, җәмәгать. Күрәсезме, хаҗга барыр өчен, җәмәгать, әлбәттә, кирәк исәнлек, саулык, сәламәтлек, ләкин акча кирәк, ләкин иң мөһим кирәк булган әйбер ул ният. Ният, җәмәгать, ният. Әйе, бәлки син бара алмассың чыннан да, ләкин син ниятләдең. Ә син ниятләргә тиеш тә син. Ниятләмәгән өчен Аллаһ Тәгалә сиңа газап бирәчәк, чөнки синең э, Аллаһ Тәгаләнең өстеңә йөкләгән фарызны син үтәргә тиешле. Менә шуңа күрә җәмәгать, кайбер кеше хаҗга бара алмыйча, үгә әгәр үлеп китсә, кайбер кеше сорый, менә аның исеменнән хаҗга барсам ярыймы ди, берәр туганы килә дә инде, әлбәттә ярый. Менә, менә махсус, менә шушындый хаҗга барырга ниятләп, э, теләп яшәгән кешеләр өчен исеменнән хаҗга барырга кирәк тә инде. Чөнки алар аны теләп яшәгәннәр, ниятләп яшәгәннәр, булдыра алмаганнар. Бәлки син бер кемдер, кем исеменнәндер барасың, ә аның гомерендә дә нияте булмаган. Нәрсәгә, нишләп йөрим мин анда, миңгерәүләнеп, тиле кебек дип. Шулай яшәгән булса, Шулай үлеп китә, шул, шул ният белән. Шул ният белән үлеп китә. Ничек син аның исеменнән хаҗга бара аласың? Шулаймы, юкмы? Шулай дип әйткәнен белсәң инде, әлбәттә. Ләкин әгәр дә инде шушылай дип әйткәнен белмәсәң, Аллаһуга тапшырып, аның исеменнән дә бара аласың инде, әлбәттә. Моның турында дәлилләр бар. Димәк, менә бу карагыз, җәмәгать, бу ислам дине. Менә бу ислам. Менә менә бу өлеш, менә бу өлеш. Хаҗ э, кылыр кылу әгәр дә ул әйберне булдыра алсаң дигәнгә хәтле, менә бу бер өлеш. Ислам диненең нигезләре дип атала менә бу. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән икенче хадистә, "Буниял исламу галя хамсин." Ислам дине ди биш төрле әйбергә нигезләнә ди. Менә тагы бер кат әйтәм, җәмәгать. Менә монда дүрт төрле менә фломастер. Менә шушылаен менә шулай куясың, әйме? Менә шулай инде куясың. Бу менә шәһадәт. Менә бу шәһадәт беренчесе. Әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ ва әшһәду анна Мухаммадан абдуху ва расулуһ. Аннары соң менә икенче тагын намазны куясың, зәкәтне куясың, аннары соң калганнарын бастырып куясың. Менә тора монда нәрсә биш багана тора бит. Биш багана. Бу ислам диненең свайлары, свай. Баганалары. Кайбер кешеләр уйлыйлар шушылай. Ислам дине менә шул биш әйбер дип уйлыйлар. Юк, җәмәгать. Бу ислам диненең нигезләре генә әле. Кайбер кешенең аның нигезе дә булмый менә бу. Менә бу свайлары да булмый. Ләкин нәрсәдер төзергә маташа. Свайсыз, нигезсез бернәрсә төзеп буламы, юкмы? Була инде ул, менә җир өстенә салып куясың, аннан соң җир уйный да, китә дә, ишелә дә төшә ул аннан соң. Файдасы юк. Менә шуңа күрә, җәмәгать, свайларны кагарга кирәк. Хәзер ислам дине ди, тагы бер кат әйтәм. Кат-кат әйткән вакытта аңлашыла ул. Әле чакка гына килә кат-кат әйтсәң дә. Ислам дине шушы биш әйбер өстенә салынган ди. Аңладыгызмы? Бу ние? Әле бусы ислам түгел, бусы нигезләре генә. Шушы нигезләр өстенә без тагын салабыз әле тагын. Стеналарын булдырабыз. Түшәмен булдырабыз, түбәсен, түшәмен, тәрәзәләрен, ишекләрен куябыз. Гел гомер буе кеше өен карый бит инде, әйме? Менә күз алдына китерегез шул кешене. Менә ислам дине турында сөйләгән вакытта шуны күңелең чиста дип йөри торган кешеләр менә шушының нигезе дә юк, әйме? Күңелем чиста дип йөри. Ничек була ул? Ничек була ул ислам динен тоту? Мәсәлән, һай күз алдына китерегез. Бер кеше өй салган. Бик матур. Түшәме дә бар. Түбәсе дә бар. Обшивать иткән, матур иттереп, ялт итеп тора. Отопление уздырган, газ керткән, отопление уздырган. Әйтик, теплый поллар анда бөтенесе ялт иткән. Паласлар җәйгән, люстралар элгән. Бөтен җиһазлар бар, өй җиһазлары. Ләкин тәрәзәләре юк. Монда җәмәгать нәрсә? Камил рәвештә яшәп буламы бу өйдә? Юк. Җәмәгать хәзер көз җитсә, кышка керсәң, тәрәзәсез. Тәрәзәле булып та, әгәр тәрәзәңе әзрәк ачык торса да, Иң суына. Күрәсезме, менә ислам дине менә бу. Анда керә инде җәмәгать бөтен нәрсә. Анда күрше хаклары да бар, хатын хакы, балалар хакы, анда өйләнү, балалар үстерү, бурычка бирү, бурычка ничек алу. Өйрәткән бит инде Коръәндә барысын да, әйме? Ятим балалар хакы, фәкыйрьләр хакы. Ничек иттереп сугыш кайсы вакытта мөмкин? Сугышырга мөмкин дошманнарга каршы. Бөтен бөтен тормыштагы бөтен әйберләрне үз эченә алган ислам дине. Менә ул Коръәндә һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең сөннәтендә. Ә менә без хәзер әйткән пәйгамбәребезнең э, ислам дине нәрсә ул дип сораган вакытта, ул пәйгамбәребез анарга Ислам диненең баганаларын әйтә, баганаларын. Ә багана өстенә сала торганнар, без аны гомер буе нишләргә тиешлебез? Өйрәнергә тиешлебез һәм үтәргә тиешлебез. Менә бу җәмәгать булды э, ислам дине турында пәйгамбәребез хәбәр итте. Шуннан соң фәкалә әхбирни Ә, юк әле, шуннан калә садакта дип әйтә. Садакта, дөрес әйттең, точно дип әйтте ди, теге сораган кеше ди. Фәгаҗибнә ләһу ясәлүһу ва юсаддикуху. Һәм без ди гаҗәпләндек анарга карап ди. Үзе сорый ди, үзе ди раслый ди. Сорау, сорауга сорау биргән кеше бит инде хәзер җавапны алгач, эй, рәхмәт, шулаймыни дип әйтергә тиеш, әйме? Аңладым ди. Ә ул әйтә, дөрес әйттең дип әйтә. Димәк, экзамен алырга килгән кемдер? Экзамен алырга килгән. Шуңа күрә Гомәр әйтә, без ди, э, гаҗәпләндек ди, үзе сорый ди, үзе ди раслый ди. Каля фә ахбирни анил иман. Миңа иман турында хәбәр бир дип әйтте ди. Иман, иман. Э, баштан менә э, э, яңадан кайтыйк әле. Ислам ул Аллаһка бирелү, покорность була, покорность. Буйсыну, тапшырылу Аллаһ Тәгаләгә. Нәрсә ул иман дигәч, без аны татарлар буларак инде үз телебездә аңларга тиеш. Иман ул ышану. Мисалын да китереп уздык бит инде, әйме, ышану ничек була, Аллаһыга ышану. Җәмәгать, хәзер Аллаһыга ышанам дип әйтә кайбер кеше. Ә пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, бер әйбер белән генә чикләнми, ул әйтә, ән ту'мина биллаһи, ул Аллаһка ышану ди. Ва мәләикәтихи, һәм аның аның фәрештәләренә ышану ди. Вә кутубихи, һәм аның китапларына ышану ди. Вә русулихи, һәм аның пәйгамбәрләренә ышану ди. Вәл яумил ахири, ахыргы көнгә ышану ди, кыямәт көненә. Ахыргы көн. Бер көн, бер көн, бер көн ул җәмәгать, һәм шуннан соң бүтән көн булмый. Бер көн. Бер көн. Озынлыгы кыямәт көнендәге 50 мең ел дәвам итә торган көн. Күз алдына китерегез, бер көн 50 мең ел дәвамында дәвам итә. 50 мең ел. Бу ничәнче булды? Ва ту'мина бил кадәри ва хайрихи ва шәррихи. Алтынчысын әйтә. Һәм Тәкъдирнең яхшысы да, яманы да Аллаһтан икәнлегенә ышану дигән. Җәмәгать иманның, димәк, алты шарты бар. Шушы шартларның кеше, мөселман булган кеше, берсенә генә дә ышанмаса, берсенә, ул кеше мөселман булмый, имансыз була ул кеше. Күрәсең, әгәр дә бер кеше әйтсә, мин бер генә пигамбәргә ышанам, ул Мөхәммәд пигамбәр, калганнарына ышанмыйм, дип әйтсә, Гайсә пигамбәр ул юк, ул христианнарныкы, безгә кагылышы юк. Муса пигамбәр ул яһүдләрнеке, безгә кагылышы юк дип әйтсә, ул кеше исламнан чыгып китә. Аңлашыламы? Ул кеше исламнан чыгып китә. Евангелие ул христианнарныкы дип әйтсә, Аллаһ китабы түгел дисә, Тора, Тәурат ул яһүдләрнеке, безгә кагылышы юк дип әйтсә, Зәбур, Псалма, Давыт пәйгамбәргә иңгән китап, анарга да ышанмыйм, Коръәнгә генә ышанам дисә, ул кеше исламнан чыга. Әйе. Без теге хәзергесе вакыттагы үзгәртелеп беткән, үзгәреп беткән китапка түгел, хәтта җәмәгать үзгәрмәгән булсалар да, менә шушы әйт китаплар үзгәрмәгән дип күз алдына китерик, үзгәрмәгән. Аны үзгәртмәгәннәр дип күз алдына китерик. Әгәр дә инде Аллаһ Тәгалә ахыргы китапны, Коръәнне биргән икән, бөтен дөнья халкына дип, син инде теге китаплар белән яшәргә тиешле түгел. Мәсәлән, сиңа әйтәләр хәзер, менә сиңа Советлар Союзы Конституциясе. Менә законыймы? Элек. Менә ха әйтәләр, менә бусы, менә бусы дип әйтәләр. Россия Федерациясенең законы. Ышанабызмы Россия, э, Советлар Союзы Конституциясе икәнлегенә? Бар бит инде ул, бар. Әйе. Ышанабыз. Юк димибез. Юк дисәң, бу ычкынган да дип әйтәләр инде, әйме, шундый зур дәүләтнең конституциясе бит инде. Бусы Россия Федерациясенеке. Ләкин ахыргысы кайсысы? Россиянеке. Кайсысы белән гамәл кылабыз? Менә Россиянеке белән гамәл кылабыз. Монысы шуңа бәлки әйбәт булгандыр, ләкин менә монысы белән гамәл кылабыз. Менә җәмәгать шулай аңларга кирәк. Китаплар Аллаһ Тәгаләнеке. Әле без бит җәмәгать дүрт китапны гына түгел, ә тагы булган бит әле алар. Бөтенесенә дә ышанабыз. Ла нуфаррику бәйнә ахадин мир русули. Укыйбыз бит инде. Ла нуфаррику. Без ди берсен дә аермыйбыз. Бөтенесе Аллаһ Тәгаләдән килгән пәйгамбәрләр һәм китаплар. Диеп, менә шулай без иман китерәбез. Аллаһка, фәрештәләренә, китапларына, пәйгамбәрләренә. Коръәндә 25 пәйгамбәр әйтелә. 124 мең пәйгамбәр барлыгы дөньяда дөньяга килеп киткән. Тәкъдирнең яхшысы да, начары да Аллаһыдан икәнлегенә ышану. Алтынчы. Юк, тәкъдир юл юк, бөтен нәрсә менә адәм баласы үзе творить итә. Бер нинди тәкъдир юк, мин тәкъдиргә ышанмыйм дип әйтсә, намаз укыса да ул кеше исламнан чыгып китә. Белдегезме? Чөнки Аллаһ Тәгалә әйтә бит, язылган ди. Язылган ди. Мәсәлән, нәрсә дә булды синең белән? Нәрсәдер булды. Син хәзер әгәр дә Менә алай эшләмәгән булсам, менә ул алай булмый иде, менә болайрак эшләргә кирәк булган дип әйтүең синең тәкъдиргә каршы килү була. Булган әйбергә син, син э, нәрсә дип әйтергә инде, Аллаһ Тәгаләгә ачуланмаска тиеш. Ул буласы булган ул. Ләкин әле булмаган әйбер икән, син ул әйбердән саклану чарасын күрергә тиеш. Мәсәлән, син анда көтеп, чирләп киттең дә, үлсәм үләрмен, калсам калырмын дип әйтеп, син дәваланмыйча ятырга тиешле түгел. Ләкин әгәр сиңа чир эләккән икән инде, син аны битәр, бер кеше дә битәрләмәсен. Менә мин сиңа әйттем бит, син менә шуны кушкан, э, эшләгән булсаң, чирләми идең. Менә больницага барган булсаң, дип вакытны, үлми идең, дип әйтергә ярамый. Аннары ул җәмәгать кешене тынычландыра да. Аллаһ Тәгалә язган бит инде тәкъдир. Тынычландыра. Син менә Хасан әл-Басри ялгышмасам әйтә. Мин ди тынычландым ди, тынычландым ди. Ризыгымны ди, менә кара, берсен генә әйтәм. Ризыгымның ди, миңа Аллаһ Тәгалә язган ризыкның миннән беркем дә тартып ала алмаганын белдем дә ди, тынычландым ди. Миңа килә торган ризык, ди, бүтән беркемгә дә насыйп түгел, ди. Әйе, менә ул ышану ничек була. Һәм мин тынычландым, ди. Ничек табармын икән ризык, ничек яшәрмен икән? Менә Аллаһыга ышанмый, ахирәт көненә ышанмый, тәкъдиргә ышанмый. Увольнять итәләр, 15-20 ел эшләгән, ул увольнять итәләр эштән, китә. Инде башын тотып утыра, кайберсе элмәккә менә. Ничек? Чөнки аның кредитлары бар, берничә кредит, аның анысы икенче мәсьәлә, нихәтле харамга чумган улай бит. Менә шушы ышанмау сәбәпле Аллаһ Тәгалә анырга ризыгын язган бит инде. Шушыны белмәү сәбәпле кеше үзе-үзенә кул да сала. Менә болар бөтенесе бик мөһим. Аллаһ Тәгалә язган бөтенесе. Бу иман ди, менә бу иман. Әгәр нәрсә ул иман дип сорасалар, менә иман. Иман алты шарт. Менә шушылар дип әйтеп бирергә кирәк. Шуннан соң теге кеше каля садакта һәм әйтте ди тагын ди. Дөрес әйттең, рас әйттең, дөрес әйттең дип әйтте ди. Фәахбирни анил ихсан. Шуннан соң өченче сорауны бирә. Миңа ихсан турында сөйлә әле дип әйтә ди. Димәк, исебездә калдырыйк, җәмәгать. Беренче сорау шушы кешенең ислам нәрсә ул дип сораган, икенчесе иман нәрсә ул дип сораган, өченчесе ихсан нәрсә ул дип сораган. Ихсан гарәп телендә ихсән була, ихсән. Ихсән нәрсә дигән сүз ул? Ихсән ул яхшылык дигән сүз. Яхшылык. Турыдан-туры әйткән вакытта ул яхшылык. Шулаймы, юкмы? Раббана атина фид дөнья хәсәнәтән, безгә дөньяда хайр, яхшы, яхшылык бир дип сорыйбыз. Ихсан. Ихсан турында яхшылык. Ләкин мәгънәсе тирән моның. Пәйгамбәребез нәрсә дип әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям? Мин әйткәнчә, ул бит әйтмәгән, ул яхшылык дип, әйме? Ул изгелек, яхшылык дип әйтмәгән. Ул әйткән, "Ән та'будаллаһа кәәннәкә тараһу." Аллаһка гыйбадәт кылган вакытыңда аны күргән кебек гыйбадәт кылуың ихсан ди. Гыйбадәт дигәч, кайбер кеше намаз турында гына уйларга мөмкин. Намаз укыганда. Юк, зәкят биргәндә, корбан чалганда, хаҗга барганда, ураза тоткан вакытыңда, садакалар биргән вакытта, ни, бөтен нинди генә кая гына барсаң да, нишләсәң дә, Аллаһы Тәгаләнең күреп, карап торганлыгын тоюың ихсан дип атала. Бу җәмәгать иң югары дәрәҗә. Тәкъвалыкның. Иң югары дәрәҗә. Чөнки шушы вакытта менә синең исерткечтән тыелуың гыйбадәтме, юкмы? Гыйбадәт бит ул. Харамнардан тыелуың гыйбадәт. Ләкин Аллаһ Тәгаләнең күреп торганлыгын, карап торганлыгын белмәгән кеше каядыр чит илгә барып Үзе генә китә. Аны беркем дә юк анда. Туганнар, авылдашлары да юк. Бу, тукта әле, ниндиерәк икән соң ул аракы дип әйтеп, бер алып эчәргә мөмкин. Монда нәрсә ихсан юк. Күреп торга, карап торганлыгын тоярга тиеш. Менә җәмәгать нинди була ул иман. Ның югары дәрәҗәсе ихсан дип атала. Ихсан. Фә ин ләм тәкун тараху фә иннәһу ярак. Чөнки син аны күрмәсәң дә, ул сине күрә ди. Пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Син аны күрмисең, ләкин ул сине күреп тора. Менә аның күрүен тоеп торган кешенең иманы шундый дәрәҗәле була, җәмәгать. Аның турында да инде җәмәгать менә һәрберсе турында аерым сөйләргә була, аерым бер дәрес уздырырга була. Шуннан соң инде теге кеше әйтә, "Кала фа ахбирни анис саа." Миңа кыямәт көне турында сөйлә әле дип әйтте ди. Кыямәт көн турында сөйлә дип әйтте ди. Кыямәт, ахыр заман качан җитә? Ахыр заман дигән сәгать дип әйтелә ул. Сәгать менә сәгате сукты, әй бит, сәгать сукты. Сәгать сук Сукса, ул кешенең сәгате сукса, үлгән була инде бит. Ләкин монда инде ахыр заман, дөнья кайчан бетә дип сорый. Пәйгамбәребез җавап биреп әйтә, саллаллаһу алейхи ва саллям, безнең вакыт бармы әле? Бар әле. Мәл мәс'улу ганһа би'әгъләмә минәс-саил ди. Соралучы кеше сораучыдан күбрәк белми дип җавап кайтара. Нинди матур җавап, әйме? Соралучы кеше кем ул? Пәйгамбәребез. Сораучы теге кеше сораучыга караганда күбрәк белми. Ягъни нәрсә белмим. Без без моннан җәмәгать белергә тиешлебез. Ахыр заманның кайчан булачагын пәйгамбәребез әйтмәгән, Аллаһ Тәгалә анарга белгертмәгәнгә күрә, ләкин анарга белгерткән Предзнаменование, кайчан, ахырзаман җитәр алдыннан нәрсәләр булганлыгын, мәсәлән, әйткән. Ләкин кайчан җиткәнлеген, төгәл елын, датасын билгеләп кую, ул кәф, көферлек була һәм исламнан чыгара кешене. Һәм тагын бер файда, белмәгән әйбергә кеше белмим дип җавап кайтарырга тиеш. Белмим дип җавап кайтарырга тиеш. Белсәң дә, белмәсәң дә, дин белә шаярып, мин шулай уйлыйм, әбием, бабам шулай дип әйтә иде дип әйтергә тиешле түгелсең. Калә, фә ахбирни ан амаратиха. Хәзер шуннан соң теге кеше сорамый инде, ник белмисең, белеш әле дип әйме. Шуннан соң әйтә, аның билгеләре турында сөйлә әле миңа дип әйтә, билгеләре турында. Ничек була инде ул? Аның признаки. Ә ул ахыр заман җитәр алдыннан нәрсәләр була, шуны әйт әле миңа, пожалуйста, дип. бит инде хәзер сорый шушы кеше, миңа аның хәбәрле, аның билгеләре турында, признаклары нәрсәләр булырга мөмкин анда, аның җитәр алдыннан дип сорагач, калә пәйгамбәребез әйтә, ән талидәл әмәту раббатаһа ди. Ул вакытта ди, кол хатын-кыз ди, рабыня, үзенең хуҗасын дөньяга китерер ди. Рабыня родит своего хозяина. Ничек аңлыйбыз без моны, җәмәгать? Аны галимнәр, әлбәттә, төрлечә инде аңлаталар. Бер шундый Хатын билгесез, аны беркем дә белми, танымый, дөньяга китерә э, баланы һәм ул бала бер заманны аны бөтен дөнья таный торган бер э, кешегә әйләнә ул. Э, президент, мәсәлән, генеральный секретарь яки зур кеше була. Аның әнисен беркем дә белми, ләкин ул кешене бөтенесе таный. Ә бу бит инде хәзер хуҗасы була бит инде аның, әйме? Ул бит инде аның, әйе, бу, бу хатынның хуҗасы, улы гына түгел, ул аның хуҗасы да була. Икенче төрле тагын бер версия бар. Әгәр дә хатын баласын таба икән һәм анарга инде дөрес тәрбия бирмәү сәбәплеме инде, ул үсеп җитә дә, ул хатын ул баласын тыңлата алмый. Сез аны бөтенегез дә шаһит ул әйбергә. Күреп торабыз, балалар әти-әниләренә буйсынмыйча, әниләр, әтиләренә, әниләренә әйтәләр, не учите меня, как жить, я уже взрослая, когда хочу, тогда выхожу, когда хочу, тогда возвращаюсь, не учите меня жить. Бетте, чыкты да китте. Теге инде әти-әнә ут йотып көтеп утыралар моны. Ничек кайтыр икән бу? Нәрсә? Ничек кайтыр икән? Нәрсә эшләп йөри икән бу? Кем белән кайтыр икән бу? Кайтса. Нәрсә эләктереп кайтыр икән бу? Җәмәгать, нәрсә генә, ни, балалар. Э, мәсәлән, карагыз, гаҗәп, э, әле шу күргәнегез бармы? Киноларда әнисенә кыз сырны чишә. Мама, я беременна ди. Тегенең алай исе дә китми инде, әзрәк э, сәерсенә инде. Теге сорый хәзер. Әнисе сорый. От кого ди? Кем әтисе ди? Җавап тагы да сәеррәк. Мин белмим, ди. Беләсеңме? Җавап тагын да бу. Бу җәмәгать исламда шушындый хәл күз алдына киләме, юкмы? Исламда, мөселман гаиләсендә бу бит җәмәгать башка сыя торган әйбер түгел. Мин белмим, ди. Аннары китә анда неразбериха, андарсың теге следствие, анда теге тестлар сдавать итү, ДНКлар, әйе, дөрес әйтәсез. Менә шуннан. Ну, ягъни, җәмәгать бу кешенең башына сыя торган әйбер түгел. Менә шушының җәмәгать, менә ахыр заман галәмәтләре. Ва ан тара ал-хуфата ал-урата ал-алата рига аш-шаи ятатавалуна фил буньян. Сумма инталак фәләбисә мәлиян. Соңыннан Пәйгамбәребез әйтә тагын, тагы бер галәмәтен әйтә. Бу бер генә, бер икене генә әйтә. Һәм шул вакытта ди, җәмәгать, карагыз. Ялан аяклы кешеләрне күрерсең. Үзләре ялангачлар ди. Ну, инде сәләмә киемле инде. Полу э, шундый раздетый инде. Сәләмә киемле. Фәкыйрьләр ди. Сарык көтүе көтүчеләрнең ди. Биналар салуда, төзүдә ярышканнарын күрерсең, ди. Яңадан әйтәм, ялан аяклы, ялангач, фәкыйрь, ярлы, сарык көтүчеләренең, ди, биналарны салуда узышканнарын күрерсең, ди. Ятатавалуна, ягъни биек-биек биналар салырлар, ди. Карагыз, җәмәгать, сарык, дөя көткән көтүчеләр Эмиратларда хәзер нинди өйләрдә яшиләр анда? Бик баедылар бит инде. Иң бай илдә яшиләр. Әйләнеп-әйләнеп тора торган небоскреблар хәтта. Әйләнеп-әйләнеп тора торган. Биек-биек бинада ди, биналар салуда ярышырлар ди. Кем күбрәк биек әйтә ала? Сәхабәләр андый өйләрне күргәннәрме, юкмы? Юк. Шушы хәзер җавапларны бирә дә җәмәгать. А димәк, монардан без беләбез, без хәзер ахыр заманы алдыннан яшибез. Сумма инталак. Бу кеше китеп бара хәзер. Ничек килгән, шулай юкка чыга, китә. Бу бит Гомәр ибн Хаттаб әйтте, пәйда булды ди, әйме? Откуда-то возник. Монда әйе китеп бара. Югала. Сумма инталак китеп барды. Фәләбисту мәлиян Гомәр әйтә. Мин ди әз генә ди тордым ди шу ул киткәч ди. Әзрәк тордым ди. Сумма каля я Гумару атадри мани саил? Аллаһ илчесе миннән сорады ди. Эй Гумар ди, сораучының кем икәнлеген беләсеңме дип сорады ди миннән ди. Культу Аллаһу ва расулуху а'лам. Аллаһ һәм аның илчесе белүчерәк дип әйттем ди. Каля фа иннаху Җибрилу атакум юаллимукум динакум. Раваху Муслим. Һәм Аллаһ илчесе әйтте, ди, Ул Җәбраил фәрештә иде. Ул сезгә динегезне өйрәтер өчен килде, дип әйтте, ди. Бу хадисне имам Муслим риваять кыла. Ягъни сахих булган хадис инде. Димәк, Җәбраил фәрештә пәйгамбәребез янына укытучы булып килә. Үзе сорый. Һәм моны бөтенесе тыңлап торалар. Һәм монда без җәмәгать Аллаһының хаклары нинди икәнлеген белдек. Аллаһының хаклары.